Шамил Зиннур улы Закировны күпләр Галиәсгар Камал театрының элеккеге директоры, татар сәнгатендә үз урынын алып торган милли җанлы шәхес буларак белә. Аның тагын бер кызыклы һәм файдалы шөгыле, ул әле Коръән китаплары да җыйган. Тупланмасында 600 дан артык дини китап. Аларны үзендә генә саклап калдырмый ул, Кол Шәриф мәчетенә бүләк итә. Бу көннәрдә биредә урнашкан Ислам мәдәнияте музеенда аның күргәзмәсе бара. Шамил Зиннур улы Закировны югалтканыбызга сигез ел. Изге эшләре калды. Күргәзмәдән Эльвира Хөснетдинова сюжеты. Чирек гасыр җыелган хезмәт, ә иң мөһиме, гасырларга калачак. Шамил Зиннур улының Коръән китаплары җыюы Финляндиягә баргач башлана. 1993 елда була ул. Менә шул вакытта безне өлкән ханым Али һәм аның хәләл җефете Абдулла абый өйләренә кунакка дәштеләр. Аларның зур диварларында тум-тулы шулай китапханә, китаплар. Һәм аның күпмедер өлеше бары тик Коръәннәрдән генә тора. Һәм алар безгә Коръән дә бүләк иттеләр. Һәм шул вакытта Шамил Зиннуровичның, ул аны ачыктан-ачык башта әйтмәде, башына фикер килгән, шушы Коръәннәрне җыю. Башта бу шөгылен беркемгә белгертми, соңрак кая барса да, Шамил Закировка Коръән бүләк итә башлыйлар. Үз сәяхәтләреннән артистлар да, җәмәгать эшлеклеләре, сәясәтчеләр дә буш кул белән кайтмый. Көннән-көн аның шушындый яклары яңалыклар булып безгә ачыла башлады. Хәтта мин хаҗга барырга дип, фатиха алырга дип Шамил Зиннурович янына кергәч, ул оялып кына, Фәнис, миңа Мәккә басмасы алып кайта алмассың микән? дип сораган иде. Мин, әлбәттә, ул басманы, Мәккә басмасын алып кайтып тапшырдым. Әлеге китап биредә шулай ук безнең милләтебезгә, халкыбызга хезмәт итә дигән уйдамын. Чөнки бу Шамил Зиннуровичның үзенә күрә зур тормышының ноктасы булды. Менә шул нокта ул хәзерге көндә күп нокталар булып дәвам итә. Аның эше тукталмады. Коръәннәр башта директор бүлмәсендә җыелып барган, аннан Камал театры фойесында тора. Ә инде Кол Шәриф мәчетенә таш куелган көнне Шамил Зиннур улы тупланмасын Аллаһ йортына бүләк итәм дип нәзер әйтә. Күп гасырлар дәвамында мөселман дөньясында, төрки дөньясында мәчет каршында китапханәләр булган кебек, Кол Шәрифнең дә үзенең китапханәсе булуын теләвен күрсәтә. Һәм ә бүгенге көнгә килгәндә, без бу китапларны кулга алып, битләрен ачып укып карыйбыз һәм ул китап битләрендә бүләк итеп бирелгән кешеләрнең матур сүзләре язылган һәм без бу язулар буенча һәм Шамил абый үзе язып калдырган шундый төрле аңлатмалар буенча бу китапларны кем бүләк иткән, аның тарихын җыеп, гади генә бер китапханә түгел, ә шундый халык җыйган китапханә һәм хәтта шундый милләт җыйган китапханә икәнен аңлыйбыз. Кол Шәриф мәчете ачылган гына иде әле ул вакытта. Мин шуны ишеткәч, мин әйтәм, Шамил Зиннурович, минем бабаемның Афзалетдин хәзрәтнең Коръәннәре бар, мин дә шуларны тапшырыйм әле, дип. Әйе, әйе, әлбәттә, әлбәттә, Наилә, китер, китер, диде инде. Менә минем дә монда үземнең бер өлешем бар. 2008 нче елда Шамил Зиннур улы Закиров үзенең Коръән китаплары коллекциясен Кол Шәриф мәчетенә бүләк итә. Барлыгы 613 басма. Әлбәттә инде, әлеге күргәзмәдә аларның берничәсе генә, 32 китап кына тәкъдим ителгән. Ә инде калган Коръән китаплары Кол Шәриф мәчете музее фондларында саклана. Тупланманың бер өлеше күчмә күргәзмә өчен файдаланыла. Екатеринбург, Уфа, Чиләбе, Мәскәү, Пермьдә күрсәтелгән. Быел Төмән якларына чыгып китәргә торалар. Нәкъ Шамил Зиннур улы теләгәнчә, коллекция халыкка хезмәт итә. Менә бу, менә быел килеп кергән бу басма, бу моны Казанда басылды бу, Благородный Коран. Бу Муса Бигиев тарафыннан татарчага тәрҗемә ителгән бу комментарийлар һәм менә моның бу басмасы, без аның бер төрле вариантын Фәрит Бикчәнтәев белән алып кайткан идек Тампередән, Финляндиядән, һәм аны тапшырдык, хөкүмәт, хөкүмәтебез тапшырды һәм алар бастырып чыгардылар. Бу Казанда 2010 нчы елда чыгарылган Перевод на татарский язык Мусы Бигиева, Коран бу инде уникаль басма бу. Мин тапшырган китапханәдә анда Бик сирәк очрый торган шедеврлар бар, полиграфия шедеврлары. Ләкин ул менә шушы китапханәдә булырга тиеш һәм аны халык аның белән танышырга тиеш. Бу безнең халыкның байлыгы булырга тиеш дип уйладым. Тупланмада Коръәннең төрле халык телләренә тәрҗемәләре күп. Шунысы белән коллекция кызыклы да. Чөнки дин китабын гадәттә гарәпчә укыганнар яки тәфсир язганнар. Унтугызынчы гасырларда гына тәрҗемә итә башлыйлар. Шамил Закиров коллекциясендә 1911 елгы китаплар да бар. Шулай ук дини сувенирлар, шамаилләр дә тупланган. Шамил Закировның үз туграсын да күрергә мөмкин. Классик типтагы тугра. Һәм менә туграның үзәгендә анда янып, ялкынланып тора торган алсу кызыл чәчәк. Бу аның тынгысыз, шәфкатьле йөрәге символы. Монда һәрбер сызыкның мәгънәсе бар. Туграның уң ягында, түгәрәк эчендә Коръәннән аять. Мән яһдилләһи фәһүәл мөһтәди. Кемне Аллаһ җитәкли, шул туры юлдан баручы. Чынлап та, аның тоткан юлына туры килеп тора Шамил әфәнденең. Күргәзмә Кол Шәрифнең 15 һәм Шамил Закировның 75 еллыгына багышланган. Камал театрының элекке директоры рухи яктан бик бай, иманлы кеше була. Хезмәттәшләре аның бүлмәсе дә, күңеле дә һәркемгә ачык иде дип искә ала. Шул хәтле ярдәмчел иде. Әгәр дә синең әти-әниең авырый, берәрсе килсә, Ул кайсы врач, нинди, ни сөйләшә, бара, фәлән сәгатькә ди, китерәләр, күрсәтә. Ул менә шул кадәрле кешелекле, кешегә ярдәмчел кеше иде Шамил. Андый директорлар бик сирәк була. Камал театры тирәсендә күп еллар татарның бөтен мәдәнияты, сәнгате, бөтен тарихы, зыялылары, шәхесләре, бөтенесе менә шул тирәдә әйләнделәр бер Камал театры тирәсендә. Бу, әлбәттә, аның шәхесе турында сөйли. Һәрбер гамәле халкыбызның рухына хезмәт итәме, менә шуннан чыгып бәяләнә иде. Ул нинди генә эшләр эшләмәсен, тормышта аның ул башлаган эшләр шактый. Шамил Закировның Коръән коллекциясен соңгы тапкыр биш ел элек тәкъдим иткәннәр. Күргәзмә Ислам мәдәнияте музеенда октябрьгә кадәр барачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Бөек.